Исәнмесез, хөрмәтле таңшаучылар, эфирда мәдәният яңалыклары тапшыру һәм сезнең белән мин Рәмилә Хәмидуллина. Бүген безнең чыгарылышның кунагы шагыйрә, укытучы Сираева Зөлфия Дәүләт кызы. Зөлфия Дәүләтовна, исәнмесез? Исәнмесез, Рәмилә, исәнмесез таңшаучылар. Зөлфия Дәүләтовна, әйдәгез әле беренче чиратта безнең тамашачыларны сезнең белән таныштырып үтик. Кайсы яклардан сез тумышыгыз белән? Мин Мөслим районы Байык авылында туганмын. Күп гаиләле семьяда, күп балалы гаиләдә туып үстем. 8 бала, мин 6-нчы, 6 кыз һәм 2 малай. Башта Байык урта мәктәбендә укыдым 10 ел, аннары инде үзебезнең директорның әйтүе буенча, тәкъдиме буенча дип әйтик инде, 10-нчы сыйныфтан соң мин Мизәлә педагогия училищесына укырга кердем. Анда без бер төркем 32 кыз укыдык, башлангыч сыйныф укытучысы дипломы белән мин аны 1978 елда тәмамладым. Зөлфия Дәүләтовна, сез Әлмәт шәһәренең Татар гимназиясында, Риза Фәхреддин исемендәге Татар гимназиясында тарих фәнен укыттыгыз, безгә белем бирдегез. Хөрмәтле тамашачылар, Зөлфия Дәүләтовна, ул әле минем тарих укытучым да. Зөлфия Дәүләтовна, менә тарих фәнен нигә сайларга булдыгыз сез? Беренчедән, безнең авылның иң күркәм шәхесләре Азат Галиевич иде, директор, һәм Фидания Габдулловна. Менә алар безнең өчен үлге булдылар. Фидания Габдулловна җыр укытты, рус теле укытты. Шуның буенча мин аның кебек тәрбия эшләре буенча, нинди дә булса, сәнгать өлкәсенә тартылдым. Менә директор тарих укыткач, аның кебек аның фәнен сайларга булдым. Педагогия училищесынан соң мин Казан дәүләт университетын тәмамладым. Зөлфия Дәүләтовна, сезнең дәресләрегез бик кызыклы иде безнең өчен. Сез аларны бик җиңел алып бара идегез. Һәм менә минем үземнең дә югары белем алуым, алган дипломымда тарихтан 5-ле булу, ул әлбәттә инде сезнең өлешегездә баранда, һәм минем әбием дә үземнең тарих укытучысы иде. Менә тарихны балаларга шулай балаларны кызыксындырып сөйләр өчен нәрсә эшләргә кирәк менә? Беренчедән, укучыларны җәлеп итәргә кирәк. Нинди дә булса, хәзерге методлар белән әйткәндә, дәреснең бер шармы булырга тиеш. Мин аны алдан уйлап куя идем. Я ул булырга мөмкин иде, ниндидер әсәрдән бер үзек тарих белән бәйле. Я ул нинди дә булса бер шәхес белән бәйле булырга тиеш иде. Менә балаларны бары тик шулай гына кызыктырып була. Һәм менә без инде безнең сезнең белән очрашуның төп темасына да килеп җиттек. Сез бит әле укытучы гына түгел, сез иҗат кешесе дә. Гомумән менә шушы иҗат юлына сез ничек бастыгыз? Ничек кирип киттегез? Безнең кичкенәдән үк инде шундый максатчанлык бар иде. Ул максат ниндидер укырга омтылу, яңалыкка омтылу, һәм ул стена газеталары чыгару белән бәйле иде. Менә шушы стена газетасы чыгару өчен мәгълүматны кайдан гына эзләми идек. Менә шулай әкренләп башта кичкенә генә хикәяләр, мәзәкләр, кызыклар, авылда шаян сөйләмнәр бар бит инде. Шуларны язып алып, үзебезнең сыйныф газетасына яза идек. Аннары соң инде мәктәпнең стена газеталары бар иде. Һәр бәйрәм сайын газеталар чыгара идек. Менә шулай итеп әкренләп редколлегиядә булгач инде иҗатка да кирип китәргә туры килде, дип әйтик. Яшь Ленинче газетасына беренче мәртәбә үземнең шигырьләремне, хикәяләремне җибәргәнем бар иде инде. Кайберләре басылып та чыккан иде. Бу вакытта сезгә ничә яшь иде? Ул вакытта мин әле башлангыч сыйныфта гына укый идем. 10-12 яшьләр тирәсендә. Димәк, инде сезнең менә шушы иҗади юлны сайлавыгыз башлангыч сыйныфта укганда ук башланып киткән иде. Нәкъ шулай. Беренче шигырыгызны хәтерлисезме? Ой, бер дә әйтә алмыйм хәзер генә. Кызык әйбер инде ул, ана эзләп табасы бар. Эзләп табасы бар. Диясез инде. Менә гомумән бүгенге көндә сезнең бит инде китапларыгыз да чыкты. Сез менә үзегезнең остазыгыз иттереп кемне саныйсыз менә шушы иҗат юнәлешендә? Кем сезгә илһам биреп торучы, үзенең киңәшләрен биреп торучы? Кемгә карап менә сез инде олы яшьтә шушы иҗат юлына басырга булдыгыз? Бәләкәй чагыгызда түгел, менә хәзерге көндә. Кичкенәдән үк килә иде инде минем илһамланып яшәвем. Беренчедән минем әни бик җыр сүз телле һәм
күпчелек аралашкан вакытта мәкалләр белән сөйләшә иде. Бабам инде авылның мулласы, Кашафетдин мулла, ул яклап та тел байлыгы дип әйтик, халык авыз иҗаты байлыгы, әнием дә, анарсын үземнең ике бер туган инде без Илүсән Нәбиуллина, һәм аның әнисе, безнең әниләребез бер туган, җырга, моңга, шундай гашык кешеләр, гашык кына түгел, үзләре дә башкаралар иде җырларны авыл сәхнәләрендә. Менә аларның да тәэсире тигәндер. Тора бара инде, мин мәктәптә укыганда, өлкән сыйныфларда Клара апа иҗаты белән бик кызыксына идем. Энҗе Мөэминова, менә аның шигырьләренә язылган җырлар инде безнең мәктәп җырлары иде бит инде алар. Һәм күпмедер вакыттан соң 90-нчы елларда гына бит әле без бу якларга килеп урнаштык. Клара Булатова белән якыннан танышырга туры килде. Аннары соң мин әле Кылшәрип мәктәбендә 8 ел укыттым. Кылшәрипкә кайтып төпләндек, Себер якларында йөреп. Иң беренче гимназияга килгәч, без очрашуга чакырган идек Энҗе Мөэминованы. Һәм мин аңа бик кыенсынып кына, Энҗе апа, мин дә шигырьләр яза идем, тыңламассызмы дидем. Без ул вакытта ашханәдә утыра идек инде, бик рәхәтләнеп диде. Аның күзләре ул вакытта бик начар күрә иде. Ул инде, әйдә, сөйлә, диде. Мин йөгереп кенә блокнотыма төштем дә, аңа берничә шигырем укыдым. Менә бит, чын шагыйрә кайда ята. Ошо сүзләр сезне тагын да илһамландырып җибәргән. Әйе, тагын да илһамландырып җибәрде. Аннан соң очрашулар кабатлана торды. Клара Булатова белән еш очрашырга туры килде. Аны үземнең сыйныф сәгатьләренә, мәктәптәге чараларга чакырга туры килде. Аның белән очрашулардан соң шигырьләр туа башлады әкрен генә. Менә шуларның берсе үз иткән як дип атала. Әгәр дә рөхсәт итсәгез, Әйе, әлбәттә, бик теләп. Сөйләп күрсәтер идем. Бик теләп тыңлап Ул үтәрбез. үз иткән як дип атала. Чөнки Клара Гарифовна безнең аның биографиясе безнең Кылшәрип белән бик тыгыз бәйләнгән. Һәм мин ул шигырьне ул буларак яздым дип әйтсәм дә ярый. Һәм мин ул шигырьнең беренче тапкыр аның юбилеенда сөйләдем. Еш кына шәһәр белән ике араны җәяү үтәргә туры килә. 5-6 километр инде ул гимназиядан Кылшәрипкә хәтле. Һәм басу юлы буйлап кайтам мин анда. Басу юлы буйлап кайтып киләм. Еракларга китә уйларым. Хәтер тәрәзәсе аша күрәм. Яшьләр йөргән сабан басу юлларын. Бу якларның сихри матурлыгы бик күпләрне җәлеп иткәндер. Кайберләре аннан илһам алып, сәнгать үрләренә җиткәндер. Зур яуларга барган гаяр ирләр шушы сукмак буйлап узгандыр. Күрешүләр насип булырмы дип, йөрәкләре тәмам сызгандыр. Күксел томан сарган бүре тауда ишетәм күк чалгы тавышын. Әсәрләнеп китеп тыңлап торам Дөмәй чишмәсенең агышын. Таш күпергә инде җитеп киләм. Ә уйларның чиге күренми. Шашкын күңел һаман тынычланмый, ап-ак чәчәкләргә үрелми. Шу ромашканың актаҗлары тузган. Ярын көтеп кемсең, төн кунган. Әрәмәгә таба юл сузылган, чыклы үлән таптап кем узган. Бу тормышта бар да камил түгел. Берәү таба, берәү югалта. Табигатьтә генә серләр кала. Әнә шулар хәтер яңарта. Басу юлы буйлап кабат атлыйм. Үз ишемнән җырлар кабатлыйм. Гүзәллектән ләззәтләнеп китәм. Бу якларны шулай үз итәм. Менә бу үз иткән як дигән шигырь туды шулай. Бик зур рәхмәт Зөлфия Дәүләтовна. Бу бик фәлсәфи уйларга бай булган шигырь дип әйтер идем мин моны. Гомумән беренче көнне үк сез моны яздыгызмы? Менә шул кайтып килгәндәме? Әллә берничә көнгә сузылдымы бу? Ул берничә көнгә сузылмады, чөнки бу көн минем өчен бик хисле көн дип әйтимме. Мин сәнгатькә гашык булганлыктан дип әйтик,
театрлар карарга яратам. Бер театрында калдырганым юк. Һәм бик гашыйк Рушания Фәйзуллинаның иҗатына, аның һәр бер уйнаган спектаклен карап барам. Бер вакыт Рушания Фәйзуллина шалтырата. Зөлфия ханым, без сезнең якларга театр белән барабыз. Кайтып киләсең килмиме ди. Безнең яклар дигәнем ул Бакалы районы Башкирияның, Башкортстанның. Бер күпер аша гына чыгабыз да Башкортстанда без. Менә мин бай кызы. Шулай итеп мин артистлар белән утырып кайтып киттем. Әниемне күрергә берничә сәгать эчендә әниемне күрергә. Әниемне күреп, аның белән узак итеп утырып, аннан соң артистлар мине кабаттан кирип алдылар. Инде таң атып килә, Рушания, әйдә, кал бездә генә ди. Юк әле, өйгә кайтам дип, мин шәһәрдән Кылшарипкә җыя кайтып киттем. Кайтам һәм шушы шигырь юллары башыма керә. Кайту белән мин аны сызгалап куйдым да, һәм күпмедер вакытка онытып тордым. Онытып тордым һәм Клара апаның юбилейде. Ничәнче яшы булгандыр, инде юбилей булгандыр ул. Һәм бу мине тагын уйланырга мәҗбүр итте. Клара апаны сәхнәдән кытларга кирәк иде. Минем бит ул шигырь, бәлки бу дәрәҗәдә булмагандыр да әле, күпмедер бәлки истәгәнмендер дә инде мин аңа. Менә шулай туды ул шигырь. Бик матур шигырь булган. Рәхмәт. Менә сез әле монда безгә дә алып килгәнсез, әйме, үзегезнең иҗат җимешләрегезне. Моның кайсысы менә сезнең үзегез иҗат иткән китап? Шушысы бит, әйме, ялгышмасам? Әйе. Бу кайсы елны чыгарылды, Зөлфия Дәүләтова? Бу 2008 елда Рафкат Шарьязданович Шаһиев булышлыгында дип әйтим инде, аңа китапны туплауга ярдәм итте минем бер туганым Илсә Нәбиуллина. Ул киреш сүзләрне дә язды инде. Ул миңа әйдә булай яткырма шигырьләреңне инде күптән җыентык китап итеп чыгарга кирәк дип әйтте. Менә шулай. Һәм менә шушы китап, хөрмәтле тамашачылар, ул яшькелт күзләр җыры белән башланып китә. Бу юкка гына түгелдер инде, әйме, Зөлфия Дәүләтова? Яшькелт күзләр. Чөнки яшькелт күзләр җырын белмәгән кеше бик сирәктер. Татар эстрадасы артыннан күзәтеп барган кешеләр, күренекле җырчылар башкарган җырларның берсе бит инде бу. Әйе, Хәния Фәрхи башкаруында Зинур Сафиуллин аңа ки язды. Бу җыр үземә дә бик ошый. Бик матур җыр. Аңа бик клиплар да төшерделәр инде. Һәрбер иҗат җимеше ул ниндидер вакыйгадан соң туа. Бу шигырь тууга сәбәп булды дип әйтик инде. Зиннурның иҗат кичәсен үткәрдек. Безнең гимназиядә. Аның белән очрашу булды, бу матур җырларын җырлады. Һәм мин аңа берничә үземнең шигыремне бирдем. Шулар арасында туган якка багышланган берничәсе бар иде. Бер вакытны Зинур шалтырата. Менә синең җырыңны Хәния Фәрхи җырлаячак сәхнәдән дип. Шулай итеп, сезнең өчен көтелмәгән сюрприз булгандыр. Көтелмәгән сюрприз булды. Без зур букетлар белән, иптәшем белән әле билет алып булмайды. Безне инде Габдухай үзе чакырып кертте. Шулай итеп без нефтчеләр залында зур концерт карап кайттык. Гомумән бит инде безнең якташыбыз, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Зинур Сафиуллин иҗат иткән җырлар, алар легендар җырлар, алар татар эстрадасының алтын хитлары. Һәм сез бик горур,дыр, менә сезнең уртак иҗат җимешегезне дә шушындый зур хөрмәткә лаек булган шәхес Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи башкарганы белән бик горурланасыздыр. Әйе, әлбәттә, әлбәттә. Нурлы күзләр, кара күзләр, соры күзләр, зәңгәр күзләр, һәм мин яраткан яшькелт күзләр.
Тағын қайсы артистлар башқаралар сіздің жырларыны? Бар ма андай мене? Менә үзешчән хәвәскәрләр башкаруда бар инде, мин Тулай торак дигән җыр. Минем шигырьгә җыр иҗат иткәннәр иде. Кызым мәдәният университетында укый иде ул чагында. Аның белән бергә Тулай торакта тора торган кызга җыр кирәк иде. Нәрсә инде балалар, мин әйтәм, әйдәгез, мин сезгә Тулай торак турында язып бирәм, сез җырлагыз туйганчы. Шулай итеп, Эльмира исемле кыз инде, шулай итеп аңа ки язып һәм җырлап диплом эшен тапшырды, булса кирәк. Тулай торак дип атала ул. Зөлфия Дәүләтовнда менә мин Эльмира Гыйльфанованың иҗатына багышланган китапны да күрәм. Рәхмәтле без барысы өчен дә. Эльмира Гыйльфанова музыкасы, Зөлфия Сираева шигыре. Бу җырны да кемдер башкарадыр бит инде. Моны укучылар башкаралар. Чыгарылыш кичәләрендә башкаралар, укытучылар көннәрендә башкаралар. Һәм Эльмира Гыйльфанованың үзенең төркеме бар иде аның. Алар башкардылар инде. Бәлки бер-ике юлын гына укып китәрбез тамашачыларыбызга. Ак биләүгә салып әнкәм баккан, дәү әниләр бәхет юраган, әтиемнең көчле кулларында куркуларым эреп югалган. Рәхмәтлемен газизләрем сезгә, куәт бирсен Ходай һәр эштә, бәлә казалардан саклап йөртсен иңегездә изге фәрештә. Әнимнән күчкән сабырлыктан, әбиләрдән калган йоладан, энҗе мәрҗәннәрне җыя килдем, дәвәтиләр кырган юллардан. Иң кадерле газиз кешеләрем, өмет баглый килер таңнарга. Мөгалимнәр тәүге юлны ача, гыйлем бирә дөнья танырга. Бик зур рәхмәт, Зөлфия Дәүләтовна. Чыгарылыш кичәләрендә җырлыйлар аны. Әлбәттә, инде үзегезнең укучыларыгызның авызыннан буларны ишетергә дә, тыңларга да сезгә дә бик рәхәттер. Әлбәттә. Зөлфия Дәүләтовна, безнең менә тапшыру башланганнан бирлек сезнең кулыгызда Нил Юзеевның татар шигыре китабы иде. Бу нәрсә белән бәйле икән? Мин шигырьләр бит инде ул үзләреннән үзләре туа дип әйтим инде. Кайбер чакта менә соңгы вакытларда дип әйтим, үземнең шигырьләремне шундый бөек шәхесләргә укыткалый башладым. Мин дөрес язаммы, заман белән бараммы дип, күптән түгел генә май айында Фәүзия Бәйрәмова белән очрашуда булган идем. Һәм ул Зөлфия, сезнең нинди шигырьләрегез бар? Берсен сөйләп тә күрсәттем инде шул бәйрәм табынында. Һәм ул бик рәхәтләнеп укырмын диде. Һәм алып китте. Озакта тормады, аннан шалтырату. Һәм әйтә, кайбер кимчелекләрне әйтте инде, ниндидер максатлар куярга кирәк, эчтәлеге турында әйтте. Минем милләт язмышына багышланган, телгә багышланган һәм бөтенләй менә дахи кешеләргә багышланган шигырьләрем бар. Мин аларны укыттым. Һәм аның бәясен тыңладым. Әле миңа күп эшләргә кирәк икән. Шулай итеп, үземнең китапханәмнән шушы вакыйгадан соң дип әйтегән очрашудан соң туктале, мин әйтәм, мин бит татар теле факультетында укымадым, тарих фәнен укыдым, телегезне байтырга кирәк диде инде ул, күбрәк укырга кирәк сезгә дип. Шулай итеп, мин актарына башлагач, Нил Юзеевның татар шигыре дигән китабын, ул миндә ята икән, мин аны гынахма каршы дип әйтимме, кулланмадым. Һәм укып чыктым мин аны, һәм иң менә әйтәсе килгән фикеремне әйтеп, былай мондый сүзләр миңа бик нык ошады. Шагыйрь ул миллионнарның йөрәк хисен җыеп йөрүче, туып та әле исем бирелмәгән хисләренә исем бирүче. Менә бу Такташ сүзләре. Ул аны үзенең әсәренә керткән. Кеше җанының шагыйрь музыкасын эзли, таба, шуны сүзләр һәм шигырь чаралары белән олы дөньяга чыгара. Шулай итеп, әле минем алга таба максатларым зур. Бәлки әле камилрәк шигырьләрдә туар дигән өметтә калам инде. Һәм юкка гына бүген сезнең менә шушы символыгыз да үзегез белән алып килгәнсез, әйме? Бу нәрсәне аңлата, Зөлфия Дәүләтовна? Кызыл каурый Саҗидә Сөләйманованың
шигыры бар, Кызыл каврыйлар деген. Менә тамашачылар алып укыгыз аны. Аннан соң минем нигә әйтергә теләгәнне белерсез. Безнең Әлмәттә язучылар оешмасы каршында, Әлмәт язучылар оешмасы каршында эшләп килә торган әдәби берләшмәбез бар. Ул Кызыл каврыйлар исемен йөртә. Мин дә башта ул Кызыл каврыйларга бик игътибар итмейдем, ул сүзгә дип әйтим инде. Аннан соң инде бу шигырьне укыдым. Чыннан да күп мәгънә сыйган аның иченә. Шагыйрьләр заман белән бергә барырга тиеш. Хәтта заман белән генә түгел, заманнан алда да барырга тиешләр. Һәм безнең вазгыятьтә нинди кимчелекләр, нинди яхшы яклар дип әйтик, бар, ул аларны алдан күреп әйтә дә белергә тиеш, үз сүзен дөрес итеп. Һәм Зөлфия Дәүләтовна, без сезгә киләчәктә иҗатыгызда уңышлар телибез. Безнең тапшыруыбызга кунак булып килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Тагын сезнең шигырьләрегезне укырга насыйп булсын. Рәхмәт, үзегезгә дә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында очрашканга кадәр сау булыгыз.